Әйдәле, Ақбай. Ирән син, арт аяғың бірлә тұр. Олма. Туп-туры тұр. Әйе, тез утыр. Менә шулай. Яхшы утыр. Не газаплыйсың былай син? Мин әле бик кечкенә. Мин туганга тик 2 айлап булыр. Я, 3 кенә. Я, кирәкми. Мин ирәнмим. Минем уйныйсым килә. Шул болыннарда ятасым. Шунда аунысым килә. Ах, жүләр Мақмай. Тырыш яшьләй. Зурайғаш жайсыз ул. Картайып каткач буыннар. Эш белү уңайсыз ул.